Исәнмесез? Хәлең ничек? Әйбәт. Синең хәлең ничек? Минем дә әйбәт. Рафаэль абый, хәлләрегез ничек? Рәхмәт, әйбәт. Ә синең хәлең ничек? Хәерле иртә. Хәерле көн. Хәерле кич. Хәерле төн. Бу кем? Бу укытучы. Бу укучы. Бу Таһир әфәнде. Бу Алсу, татар җырчысы. Бу нәрсә? Бу өстәл. Бу эт. Бу каләм. Бу песи. Шул нәрсә? Шул линейка. Ул нәрсә? Ул акбур. Шул кем? Шул Марат Сафин, татар теннисчысы. Ул кем? Ул полис хезмәткәре. Булар кемнәр? Булар полис хезмәткәре. Шул нәрсә? Шулар машина. Алар нәрсә? Алар китап. Венера кайда? Мәктәптә. Нәрсә эшли? Китап укый. Марсель кайда? Китапханәдә. Мин хат язам. Син кемгә хат язасың? Укытучы китап укый. Без бүген укымыйбыз. Сез аны белмисезме? Алар японча белмиләр. Мин ипи ашамыйм. Син алма ашыйсыңмы? Ринат әфәнде эшлиме? Без иртәгә эшлибезме? Сез нәрсә укыйсыз? Алар татарча белмиләрме? Мин аны таныйммы? Ул инглизчә беләме? Без төрекчә сөйләшәбез. Алар журнал карыйлар. Таныш булыйк. Минем исемем Лилия. Ә сезнең исемегез ничек? Минем исемем Таро. Танышуыбызга шат булдым. Мин дә шат булдым. Бу китапмы? Бу машинамы? Юк, бу машина түгел. Ул малаймы? Әйе, ул малай. Ул кызмы? Юк, ул кыз түгел. Бу аныңмы? Әйе, бу аның. Сез укытучымы? Әйе, мин укытучы. Шул сүзлекме?
Әйе, шул сүзлек. Шул бетергечме? Әйе, шул бетергеч. Бу каләмме? Юк, бу каләм түгел. Сез мөхәндисме? Әйе, мин мөхәндис. Ул ишек сарымы? Юк, сары түгел, зәңгәр. Бу машина түгел. Бу үрдәк түгел. Бу алма түгел. Бу ишек түгел. Бу сыныф түгел. Бу балык түгел. Сез укучымы? Мин укучы түгел, мин табиб. Мин мөхәндис түгел, мин табиб. Мин язучы түгел, мин табиб. Мин пилот түгел, мин табиб. Мин шофер түгел, мин табиб. Мин хисапчы түгел, мин табиб. Мин сатучы түгел, мин табиб. Мин түзүче түгел, мин табиб. Мин тәрҗемәче түгел, мин табиб. Мин сәясәтче түгел, мин табиб.